Koyuyoruz kızım. Башкаларга сүз берүүгө керек болгондо мени айтасыз түгүл деп. Айтсаңыз болот. Эгерде бейлеп кетерге керек болсо, бул да эзегеме? Баштайбыз. Хайырлы күн, исәнмесез мөхтәрәм коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә Аксубай районына фольклор этнография экспедициясына багышланган матбугат конференциясы. Безнең кунакларыбыз Зария Брусько, фольклор этнография экспедициясы җитәкчесе, Республика традицион мәдәниятне үстерү үзәгенең әйдәп баручы фәнни хезмәткәре. Әлфия Нурхаматова, Аксубай туган якны өйрәнү музее директоры. Сәвия Самитова, Республика традицион мәдәниятне үстерү үзәге фәнни хезмәткәре. Һәм Рәмзия Гайфутдинова, Республика традицион мәдәниятне үстерү үзәгенең шулай ук фәнни хезмәткәре. Хәерле көн, исәнмесез мөхтәрәм кунаклар. Һәм инде беренче сорау Зария ханым сезгә булыр. Менә бу экспедицияның максаты нәрсәдә иде? Нәрсә өйрәндегез? Рәхим итегез. Рәхмәт. Быелгы Аксубай районына оештырылган фольклор этнографик экспедиция ул инде моныңча алдагы елларны оештырылган экспедицияларның дәвамы дип әйтергә кирәк. Әгәр дә иң элек Татарстан Республикасын алганда инде без иң элек Казан арты төбәген, анда урнашкан татар авылларын өйрәнгән булсак, шуннан әкрен генә без Иделнең уң як ярына, халык телендә инде ул тау ягы дип атала, шул төбәктә урнашкан авылларда эш алып барылды. Һәм инде менә әкрен генә без менә бу Кама аръягына, мишәрләр яшәүче төбәккә, анда урнашкан татар авылларына экспедициялар оештырып килдек. Менә инде бу елгысы Аксубай районына оештырылды. Һәм без август айында бер төркем фольклор белгечләре шушы районның бер дистә авылында дип әйтик инде эшләп кайттык һәм бик бай, бик кызыклы мәгълүмат, материал җыеп кайта алдык. Без шушы вакытта районның татар сүнчәләсе, Яңа Дума, Шәрбән, Яңа Ибрай, Яңа Узи, Иске Кармәт, Иске Татар Адәм суы һәм Токтала дигән авылларда эш алып бардык. Һәрбер белгеч инде бу экспедиция вакытында һәрбер белгечнең үз темасы бар. Һәрбер белгеч шушы темасы өстендә эшли, үзенә кирәкле мәгълүматны, материалны җыя, туплый. Шәхсән үземә килгәндә инде мин гаилә татар халкының гаилә көнкүреш ялларын өйрәнәм, шушы тема өстендә эшлим. Һәм дә инде менә бу экспедициядә дә үземә кирәкле материалны җыя алдым дип әйтә алам. Үземнең төзелгән махсус сораулыкларым ярдәмендә шушы райондагы шушы татар авылларында информатлар белән очрашып, кирәкле мәгълүмат җыелды, табылды. Гаилә көнкүреш йолалары дигәндә без нәрсәне күз алдында тотабыз? Әлбәттә, монда безнең бала туу, бала аны тәрбияләү, аны үстерү белән бәйле эш гамәлләр, йолалар комплексы, аннар инде никах туу йолалары, һәм дә инде кешене соңгы юлга озату, аны искә алу кичәләре, менә шушылар белән бәйле бүтән ышанулар, тыюлар комплексы, башкарылырга тиешле эш гамәлләр, әйтелүче андагы теләкләр, нинди дә булса анда башка төрле сүзләр, нарративлар дип әйтәбез инде без, бу сөйләкләр дип әйтсәк тә була, барысы бергә бер комплекс буларак тикшерелә. Һәм шушылай итеп эшләгәндә генә, шушындый комплекслы итеп караганда гына әлеге йолалар турында ниндидер бер тулайым, ниндидер бер фикер тупларга, ниндидер аларны күз алларга мөмкин. Инде нәрсәдә булса төшереп калдырасың икән, нәрсәдер булса соралмыйча кала икән, бу темага ул тулысынча яктыртылмый. Һәм инде ниндидер бер әйтик анда ул тулайым күз алына алмый. Менә шушы темам өстендә эшләгәндә, шушы теманы яктыртканда, аны өйрәнгән вакытта мин шушы бүтән сорауларга да игътибар итәргә тырышам. Һәм инде шушлай итеп аны эшлим, шушындый форматта алып барам эшне. Башка безнең белгечләребез дә инде алар үз өлкәсендә
үзләренең өйрәнүче темалар буенча мәгълүмат җыйды. Әйдәгез, ул темаларны да белик. Сәвия ханым, сүз сезгә. Сез нинди проблема буенча материаллар тупладыгыз? Рәхмәт. Мин мифологик күзаллаулар, төрле ышанулар, төрле интим итү, давалау ысуллары белән кызыксынам. Чөнки белгечлегем буенча филологтан тыш мин әле психология белән тирәнтен психологияны тирәнтен өйрәнәм. Шуңа күрә мифлар белән бәйләп аңлату татар халкының давалауында да тирән эз салган. Күзаллауларны әйткәнемчә, алар инде борынгы мифологиялар белән бәйле. Бу яктан төрки халыкларында мәҗүсилектән сакланып калган бүгенге көнгә кадәр яшәп килүче төрле ышанулар бар. Һәм андый ышануларның үрнәкләрен без бу район җирлегендә дә хәйран таптык. Һәм шунысын әйтергә кирәк, бу як тагы халыкларда йорт ияләре, аннан соң су ияләре белән бәйле бик күп ышанулар яши. Һәм информантлар рәхәтләнеп шушы мифологик затлар белән бәйле вакыйгаларны сөйләделәр. Һәм нигездә әйткәнемчә, алар йорт ызбаияләре, убырлар, албастылар турындагы төрле хикәятләр белән бәйле. Һәм бу экспедиция барышында хайран кызыклы гына шәхесләр, информантлар белән очрашырга туры килде. Һәм шуларның беренчесе, сез проекторда күргән 91 яшьлек Галиев Миннегали Әхмәтгали улы, аның фотосурәте проекторда күрсәтелә. Ул үз шул дәрәҗәдә кызыклы шәхес дип әйтергә була, чөнки ул белгечлеге буенча агроном булуга карамастан рәссам да, шигырьләр дә иҗат итә. Һәм халык иҗаты әсәрләрен шактый күп сөйли һәм шактый күп белә. Ул аның белән генә дә чикләнеп калмый, аның сулышы файдалы дигән сүз йөри бу якта. Шуңа күрә төрле күз тигән, авырып киткән, җен зәхмәте тигән кешеләрнең барысын да аңа эшкәрегә алып баралар. Мифологик хикәятләрдән тыш, әйткәнемчә, төрле имтим итү үрнәкләре дә язып алынды. Алар арасында кызыклылары шулай ук бар. Ул, мәсәлән, күз тигәндә эшкерү юллары, нинди дыгаларны укырга кирәк, ни рәвешле эшкерергә кирәк. Аннан соң анда бала таба алмаган хатын-кызларга чүлмәк салу, димәк, давалау чарасы бар. Һәм дә эш ян дигән давалау ысулы бар. Һәм кызыклысы, мине күбрәк кызыксындырганы, ул да булса теш кую ырымы. Ул, димәк, түбәннән гыйбарәт, нинди дә булса авырып киткән яки дә булса ниндидер тынычсызлану кичергән кешеләр инде теш куючы әбигә, апага баралар һәм үзләренең борчыган мәсьәлә турында әйткәннән соң нинди дә булса бер киемнәрен калдырып, киемен яки анда силгеме нәрсә дә булса калдыралар да, теш куючы апа бу әйберне, предметны баш астына куеп йоклаганнан соң тешне үзе күрә, шушы әйбер белән бәйле тешле, һәм икенче көнне күргән тешен юрап күрсәтә. Ул да булса инде авыруның кайдан килгәнен, я булмаса бызым булса, ул бызымны кем җибәргәнен, һәм аны ничек чыгарга мөмкин икәнлеген юлларын күрсәтә. Һәм мондый давалау ысуллары хайран күп. Һәм шулай ук әйтергә мөмкин, Шигапова Рауза Салиховна дигән 82 яшьлек информантны. Ул чын-чынлап ышанып, бүгенге көндә дә йорт ияләренең булуы турында сөйләде, төрле кызыклы гына хикәятләр сөйләде, ничек иттереп җинне кергән кешегә, җин зәхмәте суккан кешеләрне давалап булганлыгы турында. Һәм әйтергә кирәк, бу информантларның барысы да нигездә ислам диненә бәйләп
аңлаталар, һәм бөтен зәхмәтнең башында дұға оқу, һәм шул дұға ярдәмендә эш күрү ысулларын күрсәтеп үтәләр. Рәхмәт. Һәм инде Рәмзия ханым сезнең проблема, сез өйләнгән проблема турында сорыйсы килә. Мен экспедиция вакытында бу Аксубай төбәгендәге тарихи урыннарны, изге урыннарны барларга тырыштым. Иң беренче күзгә ташланган үзенчәлек булып, һәр авылның капкасы бар. Мәсәлән, ул электә безнең булган басу капкалары һәм бүгенге көндә бу басу капкалары Яңа Дума, Иске Татар Әдәбсе авылларында торгызылган. Белгәнебезчә, басу капкасы безнең сугышка, армиягә сатканда авыл халкы кешеләрне басу капкасына хәтле зата барган һәм зату кавышу урыны булып, иң әлбәттә басу капкасы торган. Икенче үзенчәлек булып бу якта мәчетләр тора. Бу Аксубай төбәгендә барлыгы 28 мәчет бар, аларның күбесе 100 еллык мәчетләр. Аларның өчесе бүген инде халыкка кайтарылып, алар хезмәт итәләр. Көндә аларда азан тавышлар яңгырый. Шушы 100 еллык 3 мәчетнең икесе таштан эшләнгән. Алар берсе Яңа Ибрай авылында, икенчесе Иске Татар Әдәмсу авылында, бер агач Яңа Үзи авылында. Яңа Ибрай авылындагы мәчетне төзелешне башлап җибәрүче булып Заһидулла Әмиров тора. Аңа инде ярдәмгә акчалата ярдәмне Касыйм татары меценаты, икенче гилдә күпес Акбулатов Хәбибулла Хәнәфи улы булыша. Шушы тарихта, шушы Яңа Ибрай авылындагы яшәүче Шәүкәт абый сөйләвенчә, тарихта шушы Акбулатов Хәбибулланың 16 мәчет салдыруы да билгеле. Өченче үзенчәлек булып Аксубай төбәгендә изге урыннар тора. Мәсәлән, Яңа Дума авылында Каен чишмәсенең өстендә бар әүлияләр каберлеге. Аннан соң авылдан ерак түгел, менә сез рәсемдә дә күрә аласыз. Анда дагы изгеләр каберлеге бар. Анда бүгенге көндә 5 таш саклана. Аның 4-сендәге язуларны әле танып укып була. Инде бер таш вакыт җиленә бирешкән дип әйтергә кирәк. Ул инде шактый таушалган. Шулай бу төбәктә чишмәләр бик күп. Яңа Дума авылындагы чишмәләрне алсак та, анда урталык, кара, салкын, кайын чишмәләре бар. Бу чишмәләр безнең Нәҗип Тутмави иҗатында чагылышта бар. Ул аны үзләренең шигырьләрендә язып чыга бу чишмәләрне. Рәхмәт. Тагын бер фикерне эстәп китәсе килә. Бу якларда бөтен төрки халыкларында киң таралган 12 кыз турындагы риваят һәм шулай кыз турындагы риваятләр дә яши. Алар бу якта кызлар тауы, кайдадыр ул кызлар тауы дип атала, кайдадыр ул кызлар каласы дип атала. Һәм шушы нигезләргә, шушы риваятләргә нигезләнеп аталган шушы кызлар тауы турында риваят яши. Аның беренче варианты булып, бай патша кызының үзе яраткан егеткә кияүгә чыга алмаганлыгына әти-әнисе йортын ташлап, менә шушы бүгенге көндә тау урнашкан урында үзенең ярдәмчеләре белән китеп яшәп, бу яшәү турында барса, икенчесендә инде безнең төрки халыкларында яши торган амазонкалар турындагы риваят та сакланып калган. Бу ягы белән дә ул кызыклы. Миндә Стимендә Татар Синчәлесе авылында Кызлар тавы дигән изге урын бар. Бер вакыт авылда кеше вафат була, ләкин кызганыч намаз укырга кеше таба алмыйлар. Шул вакыт Кызлар капкасыннан капка ачылып китә тавыннан. Аннан таратыска утырган ике кеше шалмалы, шапанлы киеп таратыска утырып зиратка киләләр. Һәм мәйеткә җаназа намазы укыйлар. Кеше мәетне җирдәгән вакытта күренмичә күздән югалалар. Шушы изге урыннан кешеләр чыгып, мәет тиешенчә җирләнә. Халык шуңа күрә аны изге урын дип атый инде. Бу информацияны Ахмеров Газинур Габидулла улы безгә тапшырды. Шушы риваятны. Тагын бер фикерне әйтсәм ярыймы? Тагын бер кызыклы үзенчәлек бар монда. Без Дума авылындагы мәчетнең хәзрәте белән сөйләшкән идек.
ул бит инде чынлап дин кешесе. Шулай да булуга карамастан ул халык авыз иҗатында хәйран күп белә, төрле йорт ияләре турында мәгълүматны җиткерде. Һәм әлбәттә аның сөйләгән риваяты да игътибарга лаек дип саныйм. Мөмкин булса кыскача гына әйтеп үтәргә була ул риваятның нәрсә турында икәнен. Димәк, бер адәми зат теш күрә һәм ул тешендә ниндидер бер чүлдә үзенең барганын күрә. Һәм чүлдә барган вакытта кайдандыр көтмәгәндә генә бер юлбарыс пәйда була һәм ул кешенең артыннан куа бара. Кеше чүлдә шауып барган вакытта карый каршысында ниндидер бер кые. Һәм юлбарыстан куркуы аны шул кадәр этәрә, ул шул кыйга чумарга мәҗбүр була. Һәм кыйга төшкәндә күзен ачып караса, кые төбендә ди зур бер елан зур итеп авызын ачып минем төшкәнне көтеп тора дип сөйли. Һәм ул инде шул елан авызына турыдан-туры эләкмәс өчен кырыйда булган төрле үсентек тамырларына, төрле ботакларга ябышып кала. Һәм искә күтәрелеп караса, шул ботакның ике кырыенда ике күсе утырган, аның берсе ак ди, икенчесе кара, һәм алар ике яктан бу эләгеп торган ботакны инде кимерәләр. Һәм ул үләсе булган үлгән инде дип хәл кыла да, кые кырыенда үскән төрле җиләк җимешләрдән җыеп җимешләрне ашый башлый. Һәм шул тышны күргәннән соң бу инде адәм уянып китә, икенче көнне үзенең остазына үзенең тышын сөйләгәннән соң түбәндәге юрауны китерә. Димәк, аңар аңлаталар. Менә бу чүлдән баруы синең баруың инде синең тормышың һәм дәгин ботакка асылынып калган, ул ботакта синең тормышыңны, яшәвеңне күрсәтә. Артыңнан чапкан юлбарыс ул синең үлемең. Менә елан, авызын ачып торган елан кые төбендәге, ул да булса синең менә шушы каберең ди. Һәм дә күселәрнең дә шулай ук аңлатмасы бар. Ак күсе ул син үткәргән көннәр, кара күсе син үткәргән төннәр. Һәм инде кые кырыенда урнашкан бөтен җиләк җимеш син ашаган, ул синең бүгенге көндә ашаган ризыгың ди. Һәм әлбәттә бу ырымны без әйтер идек инде аны ниндидер мәҗүсилек белән бәйләнгәндер дип. Шулай да булуга карамастан инде монда ниндидер дини аңлатмалар да бирергә мөмкин. Һәм бу кеше белән аралашуның, димәк, Фәнис Харис улы Низамов аның исеме, кеше белән аралашу чын фольклор әсәрләрен генә түгел, дин белән бәйләнеп ниндидер бер яңа фольклор әсәре дип әйтеп булмый, направление, юнәлеш дип булмый, әмма шулай да аларның синтезын бирә. Димәк, мәҗүсилекне һәм дин белән кушылып, ниндидер яңа бер синтез күрсәтә. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, әгәр дә сорауларыгыз булса, сорауларыгызны бирегез. Мин менә рәхмәт Зилә. Әлфия ханымга да сорау бирәсем килә. Менә халык, сез бит инде Аксубай Туган якны өйрәнү музее директоры, димәк, менә галимнәрне халык белән очраштыру да сезнең өстә булгандыр, шулай бит. Ул халыкны табу, аерым кешеләрне табу, аларны күндерү, менә бу ничек башкарыла? Һәм галимнәр халык белән кайда очрашалар? Гомумән менә экспедициянең шушы оештыру яклары кызык. Экспедиция без инде авылларга барып, шул әбиләр белән, карт кешеләр белән очрашып, иләренә барып, biz шулай очраштык һәм сөйләштек. Алар ачыклар, бик теләп сөйләделәр. Сез үзегез нинди дә булса мәсьәләне өйрәндегезме бу экспедициядә? Миңа бик кызык булды менә колфатлар, үзем колфатлар чиккәч, Яңа Ибрай авыл музеенда Шәүкәт абый җыган анда экспонатлар бик күп. Авыл музеенда, мәктәбендә музей бар. Шунда инде бик борынгы, иске бик колфатлар, менә хәзер рәсемдә аны күрәсез. Без күрдек, миңа бик кызыклы булды рәсемнәр. Һәм дә инде шушы Яңа Ибрай авылында мөнәҗәтләр, библиотекарь ханым, Әлфия ханым, ул мөнәҗәтләр бик күп җыйган, туплаган, анда бик кызык булды миңа. Сез мастер-класс күрсәтергә дип ниятләп килгәнсез безгә. Ул мастер-класс нәрсә буенча булачак? Мастер-класс минем колак сыман чигү буенча, техникасы буенча уздырмакчы булам. Бу чигү инде күптән онытылган. Ул безнең 18нче гасырларда ук барлыкка килгән булган чигү. Ул аппликация формадагы чигү. Безнең инде әбиләребез элеккедән ефект тукымаларны, алар битен бик кыйммәт булган. Аларны бик саклап, җентекләп җыеп, шуларны һәр берсенә шулай колак сыман иттереп, алардан бик матур итеп аппликациялар эшләгәннәр.
Кызганычка каршы 19 гасырларда бу техника бөтенләй юкка чыга. Безнең Казаныбызда, милли музеебызда ул калфаклар сакланган, шул техникада эшләнелгән. Кызыклы бик шул калфаклар инде алар мен аны өйрәндем 8 ел элек. Казанга килгәч, мастер-классны безгә күрсәткән Нурзирә Сергеева. Мастер-классна мен ул техника белән кызыксындым. Мен башка төрле чөнки аны бер кая күргәнем булмады ул техниканы. Тамбур шигеләрен без күрсәк, алтын белән шигеләрне, сәйләннәр белән шигеләрне күргән булсам, бу техниканы белән танышкан түгелем. Һәм мен кызыксындыры үзенең матурлыгы белән, нәфислеге белән, һәм дә аеруча авырлыгы белән. Аның да 8 ел дәвамында хәзерге минем 40-ка якын калфак эшләдем. Һәм инде калфаклар эшләп кенә түгел, хәзер менә шундый театрга җиретелгән кичкенә радикуллар, сумочкалар да, һәм дә инде паннолар бик матур килеп чыга шушы техникада. Инде нәрсәләр булса эшләнәчәкме? Әлбәттә, бүгенге көндә без алып кайткан материалны әле эшкәртү, паспортлау процессы бара. Чөнки ул бик катлаулы һәм әйтерем мин күп хезмәт сорый торган эш. Аны һәрбер минутын, һәрбер секундын жанрларга бүлеп, нәрсә турында икәнен, кемнән кайсы җирдә, кайсы көнне язып алган турында бу мәгълүматны төгәл язырга кирәк. Шуннан соң менә бу сәгатьләр бу язылган, безнең кайсы кемнеңдер 10 сәгатьтән артык язмасы, кемнеңдер шул 10 тирәсендә һәр кемнең. Әлбәттә, менә бу эшкәртелеп беткәннән соң инде аны фәнни яктан эшкәртеп, нинди дә булса инде әлбәттә җыентыкларга кертү, конференциялар вакытында чыгыш ясаулар күздә тотыла әлбәттә. Айрым җыентык булып чыгару мәсьәләсе шулай карала һәм ул бик кызыклы булыр иде. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз, коллегалар. Рәхим итегез, сорауларыгыз. Безнең Аксубай төбәге дигәндә изге урыннар бар, монда тагын бер Микрофонга мөмкин. Яңа Ибрай авылында Шәүкәт абый шундый әүлияләр кабре турында шундый безгә информация җиткерде. Бу авылда әүлия кабрен, Шилтән кабре дип йөртәләр. Ничек бу каберне әүлия кабре дип атаганнар соң? Бу бабайның исеме булган Хәмид. Ул килене авырлы вакытта аның бик тә кура җиләгә ашыйсы килгән. Бабай әйткән инде, ярар, минем ди гомерем кыскарса кыскарыр, яңа бала туу хөрмәтенә, сабый хакына ди, мин ди үземнең гомеремне бирәм, дип ул базга төшкәндәген төрле киремәтләр ясап, аннан бер кәсә кура җиләге алып чыккан. Ләкин килене әйткән, менә бу мин эшләгән эшләрне беркемгә дә сөйләмәде, ләкин кызганы инде килен аны барбер кем сөйләгән инде, хәбәр иткән, инде шулай итеп килен бәби тапкан дисән сау, инде бу бүлгәннән соң ул бабай җирләнгән урынны әүлияләр кабре дип бүген көндә дә аталар, бүген көндә дә әүлияләр кабре исән. Урыны билгеле. Мөмкинме әйтеп үтәргә? Безнең белән музыка белгече Дания ханым Арсланова барган иде. Бу очрашуда ул катнаша алмады. Әмма ул да музыка үрнәкләрен яздырып алып кайтты. Хайран күп музыка үрнәкләре. Анда төрле гаилә йолаларына караган лирик җырлар, инструменталь җырлар һәм килер теркәлде. Шулай кыда-кыдачалар җырлый торган кара каршы җыр үрнәкләре, рекрут киләре дә табылды. Һәм армиягә озату йоласы һәм шул йола барышында башкарыла торган җырлар да язып алынды. Һәм ул йолалар армиягә озату күренешләре Түгәрәк уен журналының соңгы номерында, санында урын алачак. Һәм ул бәйрәм турында Зәлия Мансуровна ныграк, тулырак итеп сөйли ала. Әлбәттә, менә безнең бик үзенчәлекле дип табылган бу материаллар арасында, чыннан да менә бу Такталы һәм Иске Татар Адәм суы авылларында язып алган солдат озату йоласы булды.
Моның да инде бу солдат озату йоласын башка төбәкләрдә дә язылып алына торган иде ул, ләкин менә монда аның башка төбәкләрдә әле очрамаган кайбер бер үрнәкләре, кайбер йола гадәтләре башкарыла торган символик шундый гадәтләрен язып алырга туры килде. Менә йола барышында әйтик, егетләр авыл белән солдатка китүче егет авыл белән саубуллашкан, хушлашкан вакытта иптәш егетләре белән бергәләп авыл әйләнәләр һәм шул вакытта алар кычаклашып дип әйтик инде, әле ярым түгәрәк, әле менә бүтән түгәрәк ясап авыл буйлап баралар. Түгәрәк инде ул белгәнебезчә ул бит туплаучы, менә оештыручы һәм шул ук вакытта саклаучы бер символик шундый бер элемент. Шуңа күрә дә чит җиргә туган ягын ташлап китүче булачак солдатка бу саклау, бу адым, бу эш хәмәл бик кирәкле. Аннары соң әле ул менә тулы түгәрәк булып барган вакытта егет кеше һәр вакыт арт ягы белән, ягъни туган авылына алгы ягы белән, туган авылына йөзе белән карап бара. Бу да шулай ук аны менә шушы туган ягына бәйләүче бер чара, бер гамәл, чөнки ул кире кайтасы бар, аның менә шушы үз авылына йөзе белән кире кайтырга дигән менә шушындый аңа шушы ният белән эшләнелүче гамәл бу. Аннары соң тагын өйнең бусагасын алып чыкканда, аны да шулай иптәш егетләре күтәреп арт ягы белән алып чыга. Бу башка якларда да теркәлгән элемент, ләкин шуңа да карамастан бу да инде шул ук кире кайту юлын аңа бирүче бер ысул. Чыккач та ул ишек алдына чыккач бер савыттан тавыкка бодай сибә. Менә бу инде башка мотив, башкачарак. Чөнки менә бу мотив ул аның бер дөньядан икенче дөньяга күчү мотивы. Ул менә шушы бер халәттә дип әйтик инде үзен югалта, икенче халәттә туа. Ул инде бүгенгедән инде ул гади генә авыл егете түгел, ул инде булачак солдат. Менә шушы. Аннары соң бик матур күренеш бу егеткә һәрбер авылның һәрбер кызыгына да түгел, теләгән һәр кем аңа чиккән кулъяулык. Бүгенгесе көндә инде бу әзгенә үзгәреш кичергән, инде әзер сатып алган кулъяулыклары бирелә, анда ниндидер истәлекләр языла. Һәм бу кулъяулыкларны бер-берсенә бәйләп егетнең муйнына чорнылар. Егет үз чиратында авыл белән хушлашканда, авылдан барган вакытта әзгенә ара үтүгә шушы кулъяулыкларны берәм-берәм ташлап бара. Ташлый да аны кемдер күтәреп ала. Һәм шушы кулъяулыкны ул кеше егет кайтканчы сакларга тиеш. Менә бу да аны туган яг белән бәйләп торучы бер элемент. Инде иң соңгы кулъяулыкны ул, бәлкем соңгысында түгелдер, әлбәттә менә шушы кыр капка дип аталаларның инде, кайдыр басу капкасы бит инде, шул капкага бәйләп китә. Менә шушы күпер барлыкка килә, аны үзенең туган йорты, туган ягы белән бәйләп торучы. Менә бу бик үзенчәлекле, күп менә шундый символик мәгънәләргә ия йолалардан, ышанулардан торган йола, һәм ул менә Аксубай районының бер чиктәтик аларның байлыгы, аларның хәтта менә бу мәдәни булмаган объектлар мирас буларак та теркәлергә аның хакы бар. Һәм ул бик чыннан да шундый бик кызыклы йола. Кыскача менә шушы йола турында шул. Рәхмәт, Эльзаның сорауы бар. Энҗе Басырова, минем соравым Сәвия ханымга булыр. Менә сез бик телгә алып киттегез бит инде имтимчылар, йорт ияләре турында. Шул ук вакытта Аксубайның дини төбәк икәнен дә беләбез. Һәм Нәбира апаның әсәрләре искә төште, мифологик образлар бик күп. Менә әлеге төбәктә шул мифологияның шулай киң җәелүе ничек аңлатыр идегез сез? Нәрсә белән бәйле бу? Рәхмәт.
Мин аны аңлатыр идем беренче чиратта бу төбәкнең үзенчәлегенә бәйләп. Чөнки бу төбәк инде Татарстанның башка җирләре белән чагыштырганда аерылып тора үзенең чуашларның күбрәк яшәве белән. Ә чуашлар шулай ук төрки халыклары булсалар да, аларда бүгенге көндә дә христиан дине кергән мәҗүсилек белән яши торган. Һәм шул мәҗүсилек белән бергә, бер үзара бәйләнеп яшәү ул билгеле бер дәрәҗәдә урын калдыра менә шундый төрле ышануларга, инануларга һәм төрле мифологик затларның барлыгына инануларга дип саныйм. Һәм шунысын да әйтеп үтәсе килә, форсаттан файдаланып, мифологияны гына түгел, гомумән халык авыз иҗатын күпмедер дәрәҗәдә белгән кешеләрнең яшьләре хайран ылгайып бара. Шуңа күрә ниндидер 70 яшьлекләр әле азмыдыр күпмедер дәрәҗәдә фольклор материалларын белә. Ә менә аннан яшьрәкләре һәм гомумән урта буын ул фольклордан гаять читкә китеп яши, кулланмый. Шуңа күрә бу мөмкинлектән файдаланып Татарстанның башка районнарына да чыгып, бу материалларны туплау эшен ничектер киңәйтергә кирәк дип уйлыйм. Арттырырга, киңәйтергә, мәсәлән, елга 2, бәлки 2 районга гына түгел, ә күбрәк районнарга чыгырга кирәктер дигән уйга килдем. Чөнки материаллар хаят бай. Рәхмәт, Зиләнең сорау башта. Информатлар арасында билгеле өлкән буын күп сөйләүчеләр булгандыр, әйме? Әмма яшь буын арасында бармы? Сез принципиаль өлкән кешеләрдән генә сорап йөрдегезме? Яшь буын традицияләрне, йолаларны беләме? Сораугыз өчен бик рәхмәт. Менә шул турыда әле генә әйтә башлаган идем. Мәсәлән, безгә килгән информатлар арасында иң яшьләренә 50 яшь иде. Аннан яшьрәк информатлар килмәде. Һәм шунысы да бу очракта кызыклы, информатларны төбәктәге авыл советы әгъзалары инде аларның барысында мәдәният йортына, я булмаса музейга, яки китапханәләрдә туплап куйганнар иде. Аларны эзләү безнең истә түгел иде. Һәм алар җыйган кешеләр әлбәттә инде авылда дан тоткан кемнең матур сөйләвенә нигезләнеп, кем нинди ыруларны белүе, кемнәрнең ниндидер ырымнарны эшләве шул яктан чыгып сайланган иде. Һәм бөтенесендә бергә җыеп сорау әлбәттә үзенә күрә ниндидер бер авырлыклар, кыенлыклар да тудырды. Анда бүгенге көндә дин ягына кирип киткән кешеләр белән бергә гади колхозчыларның утыруы беренче чиратта. Чөнки гади колхозчылар нигездә алар үзләренең әти-әниләреннән, әби-бабаларыннан калган ниндидер мирасны барлап сөйләсә, күбесе дингә кирип киткән кешеләрнең инде булды араларында да бернинди йорт ияләре, су ияләре юк, барысы да Аллаһы Тәгалә кулында дигәннәре дә булды. Шуңа күрә бу очракта ниндидер һәр информантны аерым тыңлау уңышлырак булыр иде. Чөнки монда намаз укый торган абыстай юк дип утырган вакытта теге гади колхозчы апалар шулай ук югалып калдылар. Нәрсә сөйләргә, ничек сөйләргә, менә андый аерым ниләр булды. Кыенлыклар. 50 яшьтән дә яшьрәк бер генә информантны да, мәсәлән, мин үзем очратмадым. Рәхмәт, Рәйлә сорауың бар иде. Рәйлә Хәйлева, Сембика журналы. Ничектер бар иде шунда караш, фольклор ул ниндидер имеш миф, әкиятләр кебек кенә күзалланса да, без инде тора аңлыйбыз, фольклор ул безнең әби-бабаларыбызның мирасы, без онытырга тиеш булмаган. Һәм ниндидер безнең милли үзенчәлекләребез фольклорда да ята дип булабыз. Минем беренчедән бик зур теләгем, менә мин беләм сезнең үзәк бик еш төрле фольклор экспедицияларга чыга икәнлеген. Ул менә сезнең үзәкнең алдына килгәнчә үзегезнең тупланмаларга, паспортларга гына кирип калмыйча төрле кызыклы табышларны сез күбрәк бүлешсәгез иде, без алар турында күбрәк язсак иде дигән беренче теләгем. Икенчесе, Кыстау дигән хәбәр ишетелде сезнең якта да бар дип аңлыйм. Мин үзем Апас районыннан, безнең Апас районында да Кыстау бар. Безнең Апас районында Кыстауы Ләйлә Мәҗнүн хикәяте белән бәйле аңлаталар. Әмма сезнең райондагы Кыстауның тарихы нинди?
Кыскача гына ул турыда әйтә башлаган идем, вакытны күп алам дип, мин ул сорауны өстән генә үтеп киттем. Әйткәнемчә, кыз тавы белән бәйле ике риваять яши. Аның беренчесе апалары сөйләвенчә, ниндидер көчле сугышлар булган монда дип башланды сүз. Һәм алар аңлатуыннан күренгәнчә, димәк, монда сөйләгән әйбер барысы да бары тик информантлар авызыннан ишетелгән сүз генә. Моны ниндидер тарихи фактлар белән без дәлилләп аңлата алмыйбыз. Ансы аңлашыладыр. Шулай бит. Монда сөйләделәр, ул Шыңгыз хан вакытында ниндидер крепость, димәк, монда шәһәр булган. Шыңгыз хан вакытында Шыңгыз хан гаскәрләре басып алганнан соң инде шушы ниде шәһәрдәге хатын-кызлар 40 кыз ди, аның гаскәренә каршы торганнар һәм бик кискен бәрелешләрдән соң бөтенесе дә ятып калды ди, һәм ушул аларның гәүдәсеннән тау шикелле тау иелде ди, һәм шуңа күрә аны кызлар тавы дип сөйләде бер апа. Икенче бер риваятны сөйләделәр, әйткәнемчә, шушы төбәктә яши торган бик бай бер бай кызы бик ярлы бер егетне сөеп йөри, әмма атасы әлбәттә инде аны үзе белән тиң бай кешегә кияүгә бирергә тели. Кыз әлбәттә аңа кияүгә чыгарга теләмәгәнгә күрә, үзенең йортын ташлап, үзенең асрау кызларын ияртеп, инде кызлар гына шушы тау тирәсендә йорт салалар, яши башлыйлар. Һәм дә аңа барып чыкканчы хайран күп кырларда, урманнарда йөргәннән соң менә шушы тау итәгендә үзләренең йортларын салалар. Һәм атасы моның белән килешми, атасының гаскәрләре шушы кызын алып кайтыр өчен шушы тауга баралар. Һәм дә каты бәрелешләрдән соң бу кыз үзенең асраулары белән шунда ятып кала, һәм шуңа күрә бу тауны кызлар тавы дип атыйлар дигән ике хикаят сөйләнде. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы, коллегалар? Сорауларыгыз булмаса, матбугат конференциясын төгәллик, чөнки безнең вакыт та чыгып бара. Бик зур рәхмәт килүегез өчен. Бәлкем менә фурсаттан файдаланып, минем шушы район җитәкчелегенә, безне каршы алган мәдәният хезмәткәрләренә рәхмәтебезне белдерәсез килгән иде. Шәхсән менә Әлфия Рашитовнага һәм мәдәният бүлеге методисты Егорова Наталья Валерьевналарга, алар безнең эшебезгә үтә дә җитди карап, безне каршы алдылар. Җирлектәге мәдәният хезмәткәрләре белән алдан сөйләшүләр алып барып, аларга нинди проблематика буенча безгә информатлар туплау буенча аларга җиткереп инде мәгълүматны. Һәм дә инде менә бу урындагы җитәкчеләргә, алардагы мәдәният хезмәткәрләренә, һәммәсенә, һәрбер авылдагы мәдәният хезмәткәрләренә дә рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Шуңа күрә безгә бу районда, бу авылларда эшләү бик җиңел, бик рәхәт булды. Информатлар да, һәммәсе дә үзләренең эшләре булуга карамастан безне бик ачык каршы алдылар һәм безгә кирәкле мәгълүматны, кирәкле информацияны бирделәр. Бик зур рәхмәт аларга. Без инде киләчәктә бу алардан алынган мәгълүматны ничек тә файдалы итеп кулланырга, аларны фәнни яктан тикшереп, өйрәнеп, инде киң җәмәгатьчелеккә чыгарга дип өметләнәбез. Амин, шулай булсын. Мин шулай ук бик зур рәхмәтле шушы экспедициягә, алар менә безнең төбәкне өйрәнеп, аннан соң инде аны бит менә Казанда да башкаларга сөйләделәр, һәм дә шушы техника турында там бер-ике сүз әйтәсем килә, һәм дә инде күрсәтәсем килә, ничек ул эшләнә, мастер-класска килгәч инде аны күрсәтмичә булмыйдыр инде. Менә шундый мин баштан атлас ленталардан эшли башлаган идем, ул җиңелрәк. Аларны аласың, менә шул 3-4 сантиметр кисәсең, крыларын эшкәртәм, кайнар әйбер белән, һәм дә инде анасын бер тапкыр бөклибез менә шулай. Менә пишмак була, там бер кат бөклибез. Һәм там бер-берсенә бөклибез. Менә безнең килеп чыга менә шундый колак сыман әйбер. Менә колак сыман әйбер. Һәм дә инде ул менә чәчәкне алабыз, кашкарай, хризантема, георгин чәчәкләре күбесенчә эшләнә. Алар башлап уртасыннан түгел, крайыннан башлыйбыз. Крайыннан шулай алар түгәрәкләп беркетеп барыла. Бер түгәрәкне күпмедер эшләдем, хәзер утырган вакытта. Основага менә шулай алар. Менә колак сыман алар шулай бер-берсенә беркетеп барабыз. Бу анасын бу бер түгәрәкне бетергәч, янына килеп җиткәч, икенче төсне алам.
Шулай безнең татар сәнгате бик бай төсләргә, менә Чувашияне белән чагыштырып караганда, анда кара белән ак төсләр генә бар. Бездә инде татар бизәкләрендә дә шәмәхә, зәңгәр, яшел төсләр. Шуңа карамастан да алар менә колорит аларда бар. Элекеге читекләрне карасак та, чигешләребезне карасак та, бик бай колоритлы эшләмәләр. Аннан инде икенче китә менә шулай өстенә, менә буны без бу койрыкны томалыйбыз, менә бу шулай колаклар күренеп тора торган колак. Һәм инде там бер түгәрәк килеп чыга. Калса та өченче түгәрәк килеп чыга, уртасы инде аның. Түгәрәк. Менә бусында бар. Уртасын инде без аны менә шулай түгәрәкләп барабыз да, уртасын инде сәйләннәр белән, төрле төстәге пайеткалар белән без аны бизәклибез. Баштан инде шушы чәчәкләрне аерым шулай эшләп бетерәм. Яфраклар, төрле формадагы чәчәкләр эшлим. Аннан соң инде алам менә шундый жылтыраулы, белек шиктем, аннан соң бисердан да эшләп карадым инде. Һәм инде аны формасы менә именно асимметричный спираль формасында, ул бит инде электән килә бизәкләрдә. Баштан спираль формасында төрле килә ул бизәк. Аннан соң инде алам ире чәчәкне. Ире чәчәкне алам. Менә монда кебек менә. Баштан иң зурысы ире чәчәк алына, сам иң зурысы. Аннан соң инде шунардан вагракларын, инде иң очына кичерәкләре бутоннар, яфраклар, чәчәкләр, шулай композиция, җыр кебек менә җырда бит гел югары ноталар гына түгел, түбән ноталар да бар. Бизәктә дә шулай композиция матур җыр кебек матур агып торсын, шулай аның үзенчә бер төрле ние бар. Төсләре дә бит инде аларның яшел, кызыл, төрле төсләрне алмыйсың. Менә зәңгәр формадагы булса, инде зәңгәр төстәге шушы колоритты аласың. Яшел төстә булса калфак, яшел төстәге колориттанда шәм ухры төсләре, ачык яшел, әзгенә караңгырак яшел төсләрне аласың. Шулай итеп ул матур мен үзем эшләгәндә, ничек менә монда бу яшел төстә булгач, монда күбрәк инде күрәсезме җылы төсләр, җир төсләре кебек әйбәт менә көзгә хәзерге вакыт менә көзгә сары, менә коричневый төсләр күрәсез, менә шундый яшел төстә инде. Аны үзеннән баштан инде орнаментларын мен кагазда эшләп аларны төшерә идем. Хәзер инде ничек таралар үз алыннан туа да, аннан соң мен аны чиккәндә җал итәм. Үзенә бер төрле ләззәт алып, шунарга куанып эшләгәндә, шатланып, шулай итеп эшләп утырам. Һәм дә инде шушы техниканы мен инде башка балаларга да безнең Аксубай төбәк Нирәнең музеенда җомга сайын түгәрәгем бар. Олылар да, яшьләр дә төрле объявление бар инде. Шунда килеп шигырьгә өйрәнә алалар. Татар шигыре бик бай ул. Тамбур шигыре бар, мен әйттем, сәйләннәр белән шигыре бар. Бу инде менә шул колаксыман шигыре. Югалмасын ия. Нәрсәләргә төшерергә мөмкин? Нәрсәләргә төшерергә мөмкин? Колфакка, менә жилетка шулай менә төшердем. Аннан соң паннулар ясарга була, сумочкалар ясарга була. Гомумән күлмәккә төшерергә була, матур күлмәккә. Менә ул үзенә бер төрле бизәк биреп, һәм дә үзебезнең милли төсебезне биреп торачак. Матбугат конференциябыз тәмам, бик зур рәхмәт. Барыгызга да хәерле эш көннәре теләп калабыз.